яшәп ятучы, Кытайда туып үскән, шунда Кытай университетында белем алган кеше Мөнир абый Ерзиннең татар атамасының 2000 еллыгына багышланган китабы бар. 2000 еллык элек барлыкка килгән татар атамасы. 1895 елда инглиз галиме Джон Паркерның «Тысяча лет из истории татар» дигән китабы чыга. Һәм анда ул яза, менә шушы кабилә татар исемне үз тирәсенә барлык төрки кабиләләрендә оештыра һәм шул төркиләрнең башында була. Димәк, бүгенге татарлар алар үзләренең юлларын төркиләрнең башлыгы булып баштап җибәргәннәр. Алар каян килеп чыкканнар? Көнчыгыштанмы, көнбатыштанмы, Азов буенданмы? Ул турда төрле фикерләр бар, ләкин минемчә алар баштарак көнбатыштан килеп чыккан. Көнбатыштан көнчыгышка килеп чыккан, чөнки аларның физик типлары тикшерү буенча ул европеидлар. Менә шушы нәрсәләр бар. Менә шуның өчен менә без Алтай дибез. Алтай татарның бишеге. Аның бишеге, чөнки ул монда чын мәгънәсендә дөньяга чыккан. Дистәләгән дәүләт оештырып, канына сеңдереп, буыннан буынга менә шушы татарлыкны, дәүләтчелекне сеңдерә барган халык. Дәүләт бит ул кемнеңдер теләге белән генә түгел, аны мәҗбүрият барлыкка китерә. Оешу, бер-берсе белән аралашу, башка халыклар белән аралашу, алар белән мөнәсәбәт урнаштыру, ул үзеннән-үзе менә шушы дәүләтчелеккә китерә. Шундыктан менә бу татарның беренче дәүләтләре шушындый рәвештә, мәҗбүрият рәвешендә барлыкка килгән, юк дигәндә 1000 ел элек. Юк дигәндә. Ә менә кайберәүләр әйтү буенча 1500-2000 гәдәр китә. Шуның өчен менә без әйтә алабыз, бүгенге көнне һич нинди шиксез бүгенге татарларның канына менә шушы борынгы кан аркылы бирелгән хис, фикерләр сеңә барган. Һәм әгәр дә бүгенге көнне без күрәбез икән татарларның активлыгын, татарларның чын мәгънәсендә башкалар өчен мисал булып яшәүләрен, аларның тапкырлыгын, аларның батырлыгын, алар әнә шул вакыттан барлыкка килгән сыйфатлар. Әлбәттә, татар бер тамырлы гына халык түгел. Ул берничә тамырлы, ләкин аның төп тамырлары барысы да төрки. Менә без әйтәбез, Алтын Урда. Урда тамыры бар, әлбәттә, ул чөнки татарлар, әнә шул килгән татарлар, алар нигездә Монгол дип аталган империяны татар империясына үрдерәләр. Алтын Урда, ул анда чын мәгънәсендә ул татар теле хөкем сөргән дәүләт була. Телебез безнең Кыпчаклардан, алар да төрки кабилә. Менә безнең икенче тамырыбыз. Шундыктан әгәр дә бүгенге көнне менә шул Кыпчак, борынгы Кыпчак теле белән бүгенге телне чагыштырсаң, күрәсең, аның нигезендә менә бүгенге татар теленең нигезендә шул Кыпчак теле ята. Хәзер болгар, алар да төрки. Алар да төрки. Төркиләр. Ләкин аларның безгә биргәне ул дин. Алар менә безгә шушы динне, менә бүген ислам динен чын мәгънәсендә урнаштырып, татарны формалашкан вакытта менә зур мәйданга шушы дин белән чыгардылар. Менә ич тамыр, шушы ич тамыр. Бәлки анда башка славян элементлар да бардыр, уграфин элементлар да бардыр. Ни өчен дим? Чөнки дөньяның бер башыннан икенче башына күчеп зур-зур империялар төзегән халыкның башкача булуы мөмкин түгел. Татар, без аны шатлы рәвештә генә империя дибез. Чөнки татарлар бер качан да берәүне дә измәгән. Измәгән менә әйтик, православие Алтын Урда дәүләтендә чәчәк аткан. Русларның үзләре язуы буенча, менә Пивоваров, Юрий Пивоваровның язуы буенча әйтик, ул әйтә, менә шушы рәвештәге мөмкинлекләр православие өчен моңа кадәр дә аннан соң да булмаган. Россиянең үз империясында да андый хәл булмаган. Чөнки менә православиегә тел тидерү, ул гомумән гөнаһ саналу гына түгел, аның өчен хәтта
ölüm kararı da çıkarıla turgan bolar. Şunduktan mında din irikligi. Mine şunu elbette hiç kine de anlatırga yaralmıyor. Elbette ettiler mine iygi Tatarskı. Tatarlar ne? Serasiye'nin devletini yerin basıp aldılar mı? Yok. Kirmediler. Onlar saklanıp kaldı. Kilisince Altın Urda Rus devletin, Moskova devletin varlıkka getirdi. Hanlar yarlığı bilen, han yarlıkları bilen. Bunda bir neydi başka fikirde buluğu mümkün tügel, çünkü münasebirat-ı Ruski zibil deyen birey var mı? Kim o? Var. Şunda isim var. Lakin bu isim ne kişi? O Tik Han'ın en şanışlı kişilerinden birisi bola. Onun yazıp kaldırgan vasiyetinde şuşu Moskova devleti bilen idare ettiği turunda bir söz de yok. Bunu Rus tarihçisi Sergeyevich yazar. Hem eyte, bu onun eşit tügül idi. Bu meseleni, bu il bilen kimler idare ettiği ikenliğin Tik Hanlarına hariteydi. Şundan da Sergeyevich eyte, Tatar faktörü, şundan da şu devletli varlıkka getirdi. Bir küp nerseler. Gümümen devlet tizilişi, şuşu revişte. Yakşısı da, yakşı elementler naçarlar, alacıderlik. Onlar bugün de sizilip durar. Onun ciddisizlikleri de var elbette. Lakin hanlar saylanganlar. Onlar demokratik revişte, elbette Şıngiz nesilinden, lakin saylanganlar. Yakşı mı bu, yaman mı? Elbette biz eytiyorlarız. Bir gün yakşı tügül. Çünkü Şıngizlar küp bolganlıktan üzara Tatar arasında münasırsı berinişler, soğuşlar her vakit bola kile. Ol mine Tatar yaşayışı. Eğer de onun teki yaki bu devlete tarkalgan iken ana şu berinişler arkasında. Kıtaylar alarını birbirisiyle soğuşturalar. Nigizde gunlarını kısırıklap çıkarırlar. Gunlar bizim babalarımız elbette, buranın babalarımız. Kısırıklap çıkarırlar. Lakin bine Avrupa'ya aşık kaçtın elbette Atilla faktörü varlıkka kile. Atilla olşun magnesinde Avrupa'nı boysundıra Rim kapkasına kelip toktu. Rimni alırga Papamının yanına karşı çıkıp, yalınıp, dizlenip, kire görmegiz, ala görmegiz Rimni. Şundan da timiler kaldırırlar, lakin boysundurarlar elbette, boysundurarlar. Mine şu revişte Atilla'dan soň elbette indi şaptı küp devletler şulu Altın Urda da varsa da varlıkka kile, lakin negizler mine şu revişte bir-birisine beyli. Şunun için biz bugün eyte alabız, elbette Tatar faktörü Rusiyanın varlıkka kilivinde isketki zor rol oynagan. Mine ben hazır qarab oturam İdil Ural materialların. Nerse dep eyteler şunu? İymiş mine Tatarlar 18. yılda Rusiyadan çıkını maksat etip koyup, onu tarqatу için şu ideyini çıkarganlar deyip. Mine hazırgına okup oturdum. Hazırgına mine dokumentlar. Şol vakittagi Millet Meclisi'nin dokumentleri 18. yılda Ufa'da bola, mine şu ideyini varlıkka getirir dokumenti. Onda nerse dep yazılgan? Россия ştatlar negizinde bulurga teyiş. Şol ştatlarının birisi Tatarlarnıkı. Bölünüp şey degan nerse yok. Bölünüp şey bu. Hem anda mesele koyular, mene dokumentlarında, şunda kabul edilen dokumenta avtonomiyani ilan etü turunda. Россия sastavında hem körsetile koysun nindi vakaletler üzekte kola koysular ştatnıkı. Temir yol, nalog, tışkı işler, temir hem su yolları, bütünüsü de mene şu zorluğunda halkara münasebetler, bütünüsü üzekte. Rusya Federatif Respublikası'na kadar yazılgan, onun dokumenti var. Hem de eytilgen, mene kalganları eşki yaşağı, ol elbette ştatның üskali.
Bu negizde менә bu бүгенге biz менә 95 елны, 94 елны төзегән договорга нәкъ туры килә. Бу теге вакаләтләр бирү. Менә бу вакаләтләр кала. Менә буларны Россиягә тапшырабыз. Анда язылган үзәк федеральный парламентка тапшырыла шушы вакаләтләр дип язылган. Ул рус телендә дә язылган шулай. Менә шул рәвештә бар ул документлар. Һәм шунлыктан әле степкә куелган. Әгәр дә шушы вакаләтләр бер-берсенә каршы килә икән, ул вакытта Россия Федерациясенең вакаләтләре өстенрәк дип язылган. Менә сепаратизм. Бу сепаратизм буламы? Әлбәттә юк. Ләкин ничәмә еллар буе, дистәләр буенча татарларны менә шу сепаратчылыкта, шушы Идел Уралны инде әлбәттә шушы явыз бер таркату көче рәвешендә күрсәтә килделәр. Нигездә һич кенә дә алай түгел. Нигездә, әгәр дә шушы рәвештә эш барган булса, шушы рәвештә Идел Урал штаты барлыкка килеп, ул әйтик Украина, Белоруссиялар белән бергә чын мәгънәсендә әгәр дә аларга юл ачылган булса, федерация булган булыр иде. Монда әлбәттә большевикларның факторы бар, большевик факторы. Әгәр дә ул булмаган булса, ул булмаска мөмкин иде. Чөнки февраль революциясе җиңгәннән соң мөмкинлек ачыла. Ирек. Әлбәттә, субъектив фактор аркасында менә шушы власть большевиклар кулына күчә. Алар федерациягә теше тырнагы белән каршы алар. Шундыктан нәрсә дип әйтәләр? Менә статья большевиклар 1919 елның мартында Иосиф Акулич дигән эсернең Россия Союз областей дигән мәкаләсе чыга, һәм анда Россияны федератив нигездә корырга кирәк дигән. Моңа каршы Сталинның шул март санында, 17 мартында против федерации дигән мәкаләсе чыга. Ни өчен? Чөнки федерация кичәге көн дөнья бара бердәмлеккә, Америка Кушма Штатларында хәзер конфедератив рәвештә төзелгәннәр, хәзер берләштерелгән үзәк дәүләткә ирешеп киләләр. Швейцарияда шул хәлдә дип язылган мәкаләсе. Ләкин 1924 елда шушы мәкаләсен бастырып чыгарган чагында Сталин нәрсә дип яза? Федерациягә күчтек. Ни өчен? Чөнки без таркалган илдәге властька килдек. Ил таркала иде. Аңардан халыклар китеп бара иде. Шундыктан моны туктату өчен без мәҗбүри рәвештә күчтек федерациягә. Ләкин аермасы шул. Менә большевиклар әлбәттә федерацияны игълан итәләр, ләкин алар аны вакытлы инструмент рәвешендә генә, форма рәвешендә генә, эчтәлектә исә элеккеге үзләренең шушы федерациягә каршы менә шушы үзәкләштерү нигезендә яшәүне алга сөрәләр. Шулай була да. Чыннан да шулай була. Менә Ленин гениаль акылы белән бер фикергә килә. Әлбәттә, илдәге процессларны караганнан соң, Грузиядәге, Украинадагы, башка илдәге хәлләрне караганнан соң бер фикергә килә. СССР 22 елда игълан ителгән. Әйтә, яза. Авыр инде, авыр үзе, ләкин яза. Возможно, на следующем Советском съезде нам необходимо вернуться к прежним взаимоотношениям между республиками. Нәрсә дигән сүз ул? Гражданнар сугышы вакытында фактически республикалар мустакил, һәм алар нигездә конфедератив рәвештә генә яшиләр. Димәк, Ленин менә шушы үзенең соңгы көннәрендә федерация ул Россиянең ниндидер аны вакытлы коткару инструменты гына түгел, яшәү рәвеше икәнлеген дигән фикергә килә. Ләкин дөньядан китә, Сталин элеккеге фикерендә кала. Элеккеге фикердә большевиклар алар ана шул башта игълан федерациягә иткән, башта игълан федерациягә каршы игълан итүләрен дәвам итәләр. Һәм мин менә язганым да бар, әйтәм дә, менә шушы
шушы нәрсе СССРны юкка чыгарды. Шушы политика дәвам итүгә. Россия империясы шушы милли мәсьәләләр аркасында таркалды нигездә. Большевиклар туктатып калдылар, федерацияны игълан итеп. Ләкин нигездә шушы каршылыкны дәвам итеп, федерациягә каршылыкны дәвам итеп, менә шушы аның СССРның да юкка чыгуына китерделәр. Конфедерация идеясы барлыкка килә СССР таркалган вакытта. Килә. Тикшерелә. Ул парламентта, Россия СССР парламентында. Ләкин соң була. Тарихта соңга калырга ярамый. СССР таркала. Менә әгәр дә шул Идел Урал штаты бит, менә Идел Урал штаты чын мәгънәсендә бит инде ул менә аны әле безнең аны халыкка җиткерә алганыбыз юк чын мәгънәсендә. Бу Россияны демократик юлга бастыруга юнәтелгән фактор. Әгәр дә шул рәвештә штат барлыкка килеп, чын мәгънәсендә башка республикаларда менә шушы ниндидер конфедератив рәвештә яшәсәләр, ил сакланган була иде. Ил сакланган була иде. Бүгенге көндә бу Россиягә аның шулай куркыныч яный. Суверенитет декларация 30 август кичә бирелдек. Бу искиткеч документ. Бу күпләрне шаккатырлык документ. Әлбәттә аны кабул итү җиңел булмады. Чөнки монда сүз нәрсә бара, декларацияләрнең төп нигезе. Мөнәсәбәтләр Татарстанның Россия белән һәм мөмкин булачак СССРның белән мөнәсәбәтләре нинди булырга тиеш. Шушы мәсьәлә. Ләкин Татарстан әле ул вакытта СССРда түгел анда кабул ителмәгән. Әгәр дә декларациядә Татарстан үзен Россия составында итеп игълан итә икән, ул нигездә шул ук рәвештә, элекке рәвештендә кала. Шуның өчен безнең декларациябызда biz аны әлбәттә шул рәвештә әзерләдек. Менә шушы бәйсезлекне бөтен тулылыгы белән игълан итү. Бөтен тулылыгы белән. Тулы бәйсез дәүләт. Ләкин хәле безне аңлап, белеп, Россия уртасында икәнлегебезне белеп, аңлап, без шундый фикергә килдек. Вәкаләтләрнең шактыйын biz үзебезнеке Россиягә тапшырабыз. Үзебезгә калдырабыз. Уртак вәкаләтләр. Менә шушы рәвештә күрсәтелгән, ләкин моны кабул итү шулай җиңел булмады. Чөнки каршы көчләр бар иде. Каршы көчләр Татарстанны Россия составында игълан итүне дәгъвалыйлар иде. Сталин дигән кешенең үзенең варианты чыкты, декларация варианты. Һәм менә 27-30 августта эшләгән сессия Югары Советның, Татарстан Югары Советның сессиясында менә шушы каршылыклар барлыкка килгәч, алар билгеләнгәчтен килештерү комиссиясе төзелде. Безнең төп вариантыбызда татар теле бердән-бер дәүләт теле иде. Моңа әлбәттә тегеләр каршы. Ике тел булырга тиеш. Яхшы, без риза ике телгә. Ләкин сез Татарстанны Россия составында итеп күрсәтүне шулай ук баш тартырга тиешсез. Ул булмаска тиеш декларациядә. Һәм шушы рәвештәге декларация барлыкка да килде. Килешү әлбәттә монда инде үкенүләр дә булды. Безнең кайберләре без әйтте бә менә саттык бит телебезне. Башкача мөмкинлек юк иде. Ләкин менә шушы документ ул әлбәттә һичшиксез менә бәйсез дәүләтне булдыруга юнәтелгән ният. Намерение дип атала. Чөнки ул әле документ түгел. Законга кереп яшәрдәй документ түгел. Аның өчен беренчедән халык фикере белән кытырга кирәк аны. Үткәрдек референдум.
Россия маңа каршы иде, Конституцион суд каршы чыкты. Зорькин тыйды, ләкин РСФСРның Югары Совет сессиясының вакытында әйтте, әгәр дә референдум үткәрелеп, анда куелган сорауга әйе дигән җавап була икән, ул вакытта, дип әйтте ул, это будет юридической основой для провозглашения независимости, так будет считать каждый юрист и будет прав диде. Исбатлап, ләкин без бер качанда Россия составыннан чыгуны максат итеп куйганыбыз булмады. 18-нче елны да, 90-нчы елларда да бер качанда андай максат куелмады. Ни өчен? Чөнки без татарлар Россиядә таркалып яшибез. Татарстанда безнең 2 миллионнан аз гына артык халкыбыз, калганнары бөтенесе күбесе Россиядә. Шундыктан безнең өчен Россиянең бөтенлеге кирәк. Бөтен әгәр дә ул таркалса, татарларга таркала дигән сүз. Шуның өчен менә бу безнең кабул ителгән документны, аны уникаль юридик документ итеп аңладылар халыкара җәмгыять. Һәм менә нидә Косово проблемасы хәл ителгән вакытта анда сөйләшүләр алып баручыларның истәленә безнең Россия белән төзелгән договор төзелде, куелды. Менә договор турында бер-ике сүз. Бер нәрсәгә дә карамастан үз телебезне үстерәбез, дәвам итәбез. Аның мөмкинлекләре шактый. Шушы бүгенге мәктәп системасында да мөмкинлекләр юк түгел. Параллель рәвештәге татар телен өйрәнү мөмкинлекләре шулай ук шактый. Бик күп җирдә менә бүгенге көндә өстәмә дәресләр үткәрәләр. Курслар. Әйтик менә Ульян өлкәсендә гына түгел, Ульян шәһәрендә инде күптәннән бирле 5 яшьтән 15 яшькә кадәр балалар өчен махсус татар теле курслары, һәм олылар өчен дә шундый курслар. Һәм күп җирләрдә, Уфада да һәм башка урыннарда шушы рәвештә дәвам итә. Шуның өчен менә татар үзенә генә таянып эшли ала, үзенә генә. Һәм инде әлбәттә кем генә, ничек кенә, күпме генә тырышмасын, татар телен бетереп булмай. Татар теле яшәячәк, һәм аның киләчәге зур булачак. Һич шик юк монда, һич шик, бернинди шик тә юк. Һәм менә инде договорга килгәндә, кирәкме, юкмы? Безгә бит халык фикере белән ныгытуына җитми иде декларацияне. Безгә шушы декларацияны Россиянең тануы кирәк иде. Шуның өчен сөйләшүләр. Менә без 90-нчы елның августында, 30 августында кабул иттек декларацияны. Бер ел буе Мәскәү дәшми торды. Чөнки анда әзерләнә иде яңа союз договоры. Татарстан үзенең махсус позициясын белдерде. Союз договорын, киләчәк булачак договорны мустакил рәвештә Россия делегация составында түгел, үзе кул куячак дип. Бу Татарстанның махсус позициясы дип атала иде. Шундыктан менә бер ел буе дәвам итте Россиянең менә шул уйланулары, һәм ниһаять Ельцин инде Ельцин да Шаймиев та икесе дә президент дип сайланганнар иде. Алар 2 делегация төзеләр. Шушы мәсьәләне хәл итү өчен. Беренче делегация, Россиянең делегациясе, ул Россия Дәүләт Советының дәүләт секретаре Бурбулис Геннадий Эдуардович, ул вакытта Ельциннан соң икенче кеше иде дәүләттә. Шуның өчен инде әгәр дә шушы кеше билгеләнгән икән, бу мәсьәләнең никадәр әһәмиятле икәне шуннан күренә. Делегация составындаларның бүген дә билгеле Шахрай, аның киңәшчесе Ельциннан, Станкевич, шулай аның киңәшчесе. Булар белгечләр, акыллы кешеләр булар, аксыз кешеләр түгел. Бурбулис бигрәк тә. Татарстан делегациясе Василий Николаевич Лихачев, вице-президент безнең. Акыллы кеше, чын мәгънәсендә Татарстан өчен бик күп эшләде, кем генә нәрсә генә әйтмәсен, аның менә шушы суверенитетны гамәлләштерүдә эшләгән эшләре бик зур. Менә шушы рәвештә делегация барлыкка килеп, аның безнең делегацияның җитәкчесе итеп Шаймиев мине билгеләде. Ни өчен? Чөнки мин менә шушы ниләрне
tarixi negizin isbatlap, ne için biz şu rəvişdə deklarasiya qəbul etdik. Həm Rusiya bilən münasibətlərimiz neydi bolğuğa teyir, şularını men isbat etilgə teyir. Şularını silədim, bir akıllığına, mine bizim mene şaşıraşı dersini etken, 3 gün devam etti o. Fənni seminar gibi buldu. Fənni seminar gibi. Dokumentlarga dayanıp sileriz. Bir-birimizini öldürmeyimiz, tınlap, ihtiram bilen. Şu rəvişdə benim kolda dokumentlar, ben söylеген vakitте bir vakit Станкевич сұрау бере. Вы что, из России выходите? Мен айтам. Нәрсе деп айтам. Жоқ, мұны шақырайды, выходите ли? Айтам, мы ведь добровольно в Россию не входили. Поэтому вопрос так ставить нельзя. Мы уже фактически в России, о вхождении и выходе речи не может быть. И Шахрай Шумаризалышев, это значит, мы из России не выходим, но в нее и не входим. Это Сергей Михайлович, правильно ваша позиция. А Станкевич, это была лишит конденсации. Вы что, на что вы рассчитываете, на какой документ? Это вот документ, декларация прав трудящегося и эксплуатируемого народа. Он сигничирован кабул ителә, һәм Россиянең беренче конституциясенә кертелә. Анда язылган. Россия объявляется союзом свободных народов в лице их республик. Анда язылган. Республики сами на своих собственных съездах определяют свою позицию по отношению к России. Кірәләрме, юкмы? Шушы вакыт тагын миңа сорау бирәләр. Так ведь вашей республики еще не было в 18 году. Минем колда документ, мен укып күрсәтәм, анда язылган. По мере возникновения этих республик, ЦИК этих республик и ЦИК Российской Федерации вступают во взаимоотношения. Значит, договор турында сүз бара фактически, договор турында. Келіштілер шушының білән, һәм біз шын мәгнәсендә менә аңлаттык, біз Россиядан сүздә юк турда, ләкин махсус мөнәсәбәтләр, махсус договорлы мөнәсәбәтләр. Һәм безнең менә уртак протокол кабул ителде, анда безнең декларация танылды. Шушының негізінде біз эш иттек. Әлбәттә безнең эшне шушы эшебезне дәвам итүне ГКЧП бүлде. 16 август көнне без Мәскәүдән кайтып киттек, 19 көнне ГКЧП. Монда инде әлбәттә Татарстанны гаепләүләр булды. Татарлар Татарстан ГКЧПны яклап чыктылар. Һәм инде шушы рәвештә хәтта КПССның өлкә комитет секретары Идиятуллинга карата ачылды эшләр. Ләкин икътисади яшәеш тормыш бит дәвам итә, мөнәсәбәтләр бит ничектер булырга тиеш. Шуның өчен менә монда барлыкка килде шундый мәҗбүрият, экономик мөнәсәбәтләрне билгеләү. Һәм яңа ике делегация төзелә. Россия ягыннан делегацияның җитәкчесе Егор Тимурович Гайдар, Тимур Егоровның Гайдарның улы, ул җитәкче, ул Россиянең хөкүмәт башлыгы иде. Ә безнең делегацияның җитәкчесе Сабиров Мөхәммәд Галләмич. Ничектер Сабиров делегацияга мине дә керткән. Ләкин бу экономик, мин бит экономист түгел. Булар кеткән чагында әйтте миңа Сабиров, кирәк булдың исә без сине чакырабыз ди. Ләкин икенче көнне мин эшкә лекция укырга барам, мине куып җитәләр дә әйтәләр, иртәгә сәгать 10-да Мәскәүдә булырга кирәк ди. Ак йортта, Белом доме ди. Әйтәм, ничек, ансы сезнең эштә ризалык кыла бирегез. Без үзебез утыртып җибәрәбез, каршы алалар, шунда барасыз. Шулай булды да. Һәм икенче көнне мин килеп кердем, шушы ак йортка.
Зал екі кіші басып тұрасы Гайдар білен Сабиров, бұлардың бірінші пленар отырышлары біткен екен енді. Бұл тезгіне болған, бек тезгіне. Мені таныштырды Сабиров Гайдар білен. Да, шондан соң мен сұрадым енді, мен айтам, мені мына шошыненің протоколларын берегізер мені отырышына. Танышып шықтым да, Мухаммед Галямовичке айттым, можно ехать домой. Как ты? Мы там ничего не добьемся. Неге? Чөнки сіз айткансыз анда, мы однозначно в России. Мы неоднозначно. Hem ağırga metem kirek edemine bizning ötken avgust ayında bolgan söyleşilerinin protokolu bilen iş itirge kirek edi. Anda nerse yazılgandırın. Hem endi ol anladı, şu şaharnedeki iş bilen delegasyonu biznikin jiydi da benim sözünü tыңladılar, mine şu şuraya itirge kirek deyip. Lekin endi soňargan belki söyleşiler ikinci gün türkümlerge bölünüp, anda melik türkümü, nefit türkümü, nalog türkümü, şuşunday rewişde bölüngendiler. Koytalar da, kiş bilen jyylşabız, bir netijede yok. Biz tilegen netije yok. Bir günde mena melik bölege bizning jetekçisi keldi de, endi sizler iş bolmak ekenam dedi. Men bardım, alarning ikinci günde oturuşlarına, hem özümüzün pozisiyonu anlatıp berdim. Аларның шошы түркім жетекшісі айты, я согласен, но я чиновник, делаю то, что говорят. Сондықтан, мына бұл мәселені де ортақ өзіміздің комиссия договорны түзу турындағы отырышымызда хәл етілге керек. Екі яқ мына шулай отырды, алар яқ отыра, біздің яқ мында жетекшілер жоқ, Гайдар да жоқ мында Сабиров та жоқ, біз мына шошы түркімлердің деймін, қатнашабыз. Мен сұрау берем. С вами можно серьезно переговоры вести? Ну как же, конечно. Ну в таком случае, мы там, давайте будем соблюдать преемственность переговоров. Вот были августовские переговоры, и мы приняли совместный протокол. Вот, лежит у меня протокол. Хорошо тогда, давайте вчитаемся. Там написано, земля, ее недра и вся собственность является достоянием многонационального народа Татарстана. Дебейт. Аптурап қалды, нәрсе деген, а что это значит? Это значит, что мы должны исходить, что есть ваша собственность, есть наша собственность. Тағын сұрай, бітті ме? Все у вас? Нет, еще не все. А что? Если у меня собственность, я для кого должен собирать налоги? Для себя. Это значит одноканальный налог. Қоя кетесің қайыр. Міне бұл бірінші адамын атлады, әрі екіншісін атламай мүмкін түгіл. Все, метамет еще не все. А что? Это налоги, это же источник бюджета, самостоятельный бюджет. Мало риза было. Все, нет еще это. А что? Это бюджет, это же деньги. Нужен карман, куда класть. Национальный банк. Не шуларным. Yazıp koydular. Hem biz şundan çıkıp işittik de. Hem indi ikinci gününde plenar oturuşta, mında Sabirov da, Gaydar da, ikisi de katnaşar. Lakin Kilü bilen, oturuşu bilen Сабиров это, Тимур Егорович, Егор Тимурович, давайте мы заслушаем сначала нашего профессора. Мен өзіміздің позицияны яңадан мына шулай білдірдім. Гайдар айтты, мы согласны. Но мен қызып кеттім, айтам, вы согласны, как дырка от бублика. Коркып кетті, ондағы, тегі шар кетіп кеттесі, что это означает? Бек тыныш кіші бұлай өзі. Ләкин мына қызып кетті де шулай дейді. Шулай дейді, что же нам теперь расходиться, вам туда, нам сюда? Что вы будете делать в вашей нефтяной промышленности? Торговать будем. С кем? С вами, как при Казанском ханстве. Маңлашуы болғаннан соң саяси мәселені хәл ету
элекке сөйләшүләр дәвам итәргә тиеш. Договор мәсьәләсендә. Менә төркемнәргә бүленеп сөйләшүләр башланды. Лихачев әйтте, без синең белән икәү дә булырга тиеш сәяси мәсьәләне хәл итү өчен Бурбулиста. Киттек Бурбулиска. Тишков безне алып бара шунда. Тишков яңа гына кертелгән кеше. Һәм менә без Кремльгә Бурбулисында Горбачев кабинетында утыра. СССР юк бит хәзер. Бетте СССР. Шушында сөйләшүләр вакытында тагын менә миңа сүз бирелгәчтен мин үзебезнең позицияны яңадан менә шул рәвештә белдердем инде. Һәм Тишков теге минем теге вакыттагы сөйләшкәннәрнең берсен дә белми. Һәм миңа тагын сорау бирә. Вы что, из России выходите? Мин Бурбулиска карадым да, Геннадий Эдуардович, мне отвечать на этот вопрос? Ул усал итеп Тишковка карады да, давайте Татарстану больше таких глупых вопросов задавать не будем. Үзенең чыгышында әйтте, за год переговоров с Татарстаном мы очень сильно изменились. И теперь считаем, что Россия должна быть асимметричной федерацией с элементами конфедерации. Менә Кремльдән чыккач, бу 4 август көне инде, 4 июль көн без кычаклаштык. Лихачев белән. Запомним навсегда этот день. Менә шушы рәвештә безнең менә аннан соң инде менә договор барлыкка килде. Икенче договор һәм менә бүгенге рәвештә дәвам итә. Татарның өмметенең бер кайчан да сүнгәне юк. Дәүләтчелеген аякка бастыра, аның йөрәгендә саклана ул, аның канында саклана ул. Татар дәүләти халык. Шуның өчен әлбәттә ул дәүләтчелеген аякка бастырачак. Анда бер нинди шик юк. Россия белән мөнәсәбәтләр әйттем менә мин әйткәнемчә шушы рәвештә ул без аны бер ничек таркатырга җыенмыйбыз. Әгәр дә инде үзе таркала кала икән, башка сәбәпләр аркасында, анда безнең гаебебез юк. Киресенчә татарлар, Татарстан факторы шушы Россиянең бөтенлеген тәэмин итүгә юнәтелгән. Бүген дә шулай. Ләкин менә шушы рәвештәге аңлашулар акрынлап барлыкка килә. Безгә бөтенлегебезне саклау, бердәмлегебезне саклау беренче урында тора. Әгәр дә шулар була икән, мин моңа шикләнмим, һич кенә дә ул булачак, һәм без бернинди шиксез әйтә алам, максатыбызга ирешәчәкбез. Татар яшьләренә менә без бит инде китә торган бүген. Безнең эшләгән эшләр билгеле. Менә шушыны без васыяти рәвештә аларга тапшырырга тиешбез. Bütün пунктларын, bütün үзенчәлекләрен, bütün мөмкинлекләрен шушы яшьләргә җиткереп, алар шушы эшне дәвам итсеннәр өчен. Шушы рәвештә, бу васыяти рәвештә әлбәттә. Менә мин бүген шушы сөйләгәннәр, ул шушы васыятның кайбер өлешләре. Шушы рәвештә кабул итәләр икән, буыннан буынга килә торган безнең менә шушы дәүләтчелегебез идеясе, ул һич шиксез тормышка ашачак. Яшьләр безнең киләчәгебез. Мәскәү татарларына махсус рәвештә теләгем бар. Алар үзәк хакимиятның янәшәсендә Мәскәү татарлары Россиядагы безнең вәкилебез. Һәм алар менә безнең шушы омтылышларыбызны, безнең шушы эшләребезне һәр вакыт бер туктаусыз беренчедән Мәскәү татарларына ирештерә торырга, икенчедән әлбәттә Мәскәү халкына һәм хакимиятенә җиткерә тору. Россиядә шушы безнең максатларыбызны аңласын өчен, аңлату өчен Мәскәү татарларының факторы искиткеч зур. Мин шикләнмим, алар ул рольне лаеклы рәвештә үтәләр.